Яисә мине алмадылар. Нәкъ шушы сүзләр белән кастингка килгән егет-кызлар залдан әлеге бүлмәгә йөгереп чыга. Кызганычка каршы кемдер төшеп кала, кемдер алга таба үтә. Сез TMTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән тормышка ашырылды. Барлыгы проектка 747 гариза килде. Оештыручылар шулар арасыннан иң-иңнәрне сайлап алып, төп кастингка чакырды. Шушы кастинг аша үтә алган егет-кызлар әлеге коридор буенча елмаеп үтеп, аннан соң командаларга бүленәчәк. Командаларның остазлары билгеләнәчәк. Алар белән узган мастер-класслар, тренингларны без сезгә күрсәтеп барырбыз. Ләкин әйдәгез, вакытны ашыктырмый. Кастинг дәвам итә. Киттек сәхнәгә, сүзне жюри әгъзаларына тапшырабыз. Алыштыргысыз Лина Арифуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектларының авторы һәм җитәкчесе. Аның проектлары «Фабрика звезд», «Тюрк Вижн», «СТС зажигает суперзвезду» һәм башкалар. Шулай ук быел безнең белән кабаттан Зөлфәт Хәким, Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, татар эстрадасына яңа сулыш алып кергән автор башкаручы, меңәрләгән татар халкының яраткан артисты. Быел Яңа йолдыз проектында жюри әгъзасы буларак беренче тапкыр Данир Сабиров. Җырчы, пародист, юморист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Тагын бер жюри әгъзасы Филүс Кахиров, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Татарстанның алтын тавышы. Яңа йолдыз проектының жюри әгъзалары исемлегендә тагын бер исем, ул Ильвина. 2007 елда Барсмедиа компаниялар төркеме оештырган Йолдызлар фабрикасы аша танылган җырчы, дизайнер, продюсер. Яңа йолдыз. Рәхмәт, Гүзәл. Рәхмәт чыгышың өчен. Зөлфәт әфәнде бик елмаеп, шатланып утыра. Ошады? Чыгу белән яктырып китте дөньялар. Лампочка дип атадым мин аны чыгу белән. Онытканча әйтим әле, менә эзләдем бәгырем сине дигән фразада эзләдем белән бәгырем арасында сезнең пауза зуррак. Ул бер җөмлә бит. Эзләдем бәгырем кирәк. Сез эзләдем бәгырем ниндидер теге синкоп ясаган шикелле килеп чыга. Бик мотор кешесез. Шундый ихластан рәхәтләнеп әйтелгән сүз булды. Бик мотурсыз. Филүс. Ничек әйттең? Бик мотор кешесез. Мин каватлыйсым килде бу сүзне. Бик мотор кешесез. Берәрсенә шулай дип әйтергә кирәк тагын. Вы очень красивый человек. Килешәсеңме, Филүс? Килешәм, конечно. Килешмичә. Менә нәрсә әйтәсем килгән. Ул мин дә сиздем аны. Кушылып җырлап утырам бит сезгә. Мин дә теге эзләдем бәгырем дип китәм. Әле ул бәгыремне әйтмәдем. Әйтәм, шәп әйтмисең. Данир,
Классик җырларга мөнәсәбәтемне инде мин бәләкәй чактан ук әйтеп барам, жүргәнем юк, аңламыйм, ләкин бу очракта шушы кызның харизмасы, мөләйимлеге, менә елмаеп торуы да Жырламаса да була, шулай гына торсын менә. Әйдә бер 5 минут шулай менә классикасын ишеткәч, лучше жырламасын иде дип. Юк, жырлаушыннан да булдыра, но әйтәм бит, менә моннан үткәнегездә теге барышыгызда бит теге Поле чудес тапшыруында хәреф ачырга барган кызлар кебек. Вот, ну, бу классик җыр дип әйтсәк тә була, әле сезгә кадәр дә бу җырны башкардылар, сез башкача башкарасыз дип әйтүем, ну, минем колакта ул барыбер күбрәк джазовый исполнение да дип әйтим инде. Шул сүзем. Егетләр хисләнде, егетләр уянып китте, кызлар нинди реакция күрсәтер хәзер белербез, Эльвина. Гүзәл, шуннан да менә егетләр белән мин дә килешәм, шулай ук. Сез шундый матур, мөлаем. Сезгә карап кына торасым килә. Минем дә тавышыгыз матур. Әмма дә ләкин миңа калса, бу сезнең проект түгел. Әйдәгез Лина Арифуллинаның фикерен тыңлап китик. Лина, вам слово. Ну, я не буду повторяться, коллеги мои все сказали по этому поводу. Вы такая типическая классическая дива, вот как продюсер, если вас оценивать, но в данном случае вы красиво выглядите, у вас хорошая статусная осанка, у вас академический вокал, у вас шикарное обаяние, у вас эмпатия очень такая, знаете, высокая, то есть вы дарите свое вот это вот тепло всем, это прям видно, вы уже встали, вы уже нам ее подарили. Глаза, там все, вы прекрасны в этом. Просто, еще раз говорю, есть моменты, в которых вам нужно просто реально себя реализовать в другом. Потому что все-таки у нас конкурс, он больше конкурс популярной музыки. И я боюсь, что вы будете во всех конкурсных заданиях одинаковой. Зөлфәт абый. Алга мөмкинлек бирәм. Әйе. Филюс. Мөмкинлек бирәм. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Данир. Мөмкинлек бирәм. 3 тавыш. Лина. Вы, конечно, прекрасны. Но, знаете, в моей жизни уже был такой случай, когда пришел артист на «Фабрику звезд», и я понимаю, что ему уготована другая судьба. И я сказала тогда нет. Через несколько лет он меня благодарил, что не попал на этот проект, а стал солистом мюзиклов «Зора» и так далее. Просто реально с цветами пришел, спасибо огромное. Вот у меня сейчас такое чувство, что я нахожусь в этом же моменте. Мне думается, что у вас другая дверь. Она шире, больше, ярче. А здесь вы можете чуть-чуть остановиться. Поэтому я беру на себя ответственность и говорю вам, я сегодня шанс вам не дам. 3 кеше шанс бирде, ләкин гүзәл синәл автоматик рәвештә алга таба үтәсен дигән сүз түгел. Безнең проектның кагыйдәләре буенча максималь балл җыйган конкурсантлар алга таба үтә. Әйткән идең әгәр сөя калсаң, миннән башка берәр бүтәнне сөй бары тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне сөй бары тик миннән яхшыракны сөймә, ләкин миннән түбәнне.
Данил борчыла, аны менә ул менә хәзер калтырый хәтер, беләсезме? Мин аны тотып торам, ул калтырап тора. Борчылма, монда барысы да күрәсезме, нинди елмаеп утыралар, барысы да бик әйбәт күңеллеләр, шулай бит Филүс? Кайчандыр без үзебездә менә шулай басып тордык, шуңа күрә бер дә борчыласы юк. Ну, аңлыйм хәлеңне. Әлбәттә, кемдә карап торса. Филүс, бәя бирүне синнән башлый гали. Ага. Юк, җырың, бу әйткән идең җыры матур инде ул, сүздә юк. Айва. Һәм син аны тигез генә, матур гына, саф күңел белән, күзләрең дә саф синең башкарып чыктым. Миңа ошады. Но әле бу җырны әйбәтләп башкарып чыгарыр өчен тавыш өстендә бик күп эшләргә кирәк әле. Рәхмәт. Эльвина? Синең музыка белемең бармы? Юк. Юк. Шуңа күрә юкка гына сорамадым, чөнки ул сизелә. Тавышыңда, техника җитмәвендә, тавыш куелмаган әле. Миңа калса әле сиңа иртәрәк. Бу проектка әле сиңа иртәрәк. Чөнки монда бик күп этаплар узырга кирәк һәм сынуың бар. Әзрәк үз өстеңдә эшләргә кирәк әле. Данир? Күренеп торды теге профессиональ белеме булмаганлыгы, тик миңа ошады, менә нинди бар, ул шундый итеп кемдер булырга да тырышмады ул, теге менә шу самимилыгы эләктерде. Рәхмәт. Лина, вам понравилось? А вы же сколько занимаетесь вокалом? Я с Немножко детства же. я не занимался. Не занимался, да. Ну просто надо позаниматься. У вас немножко очень зажата вот эта вся часть. Ну, вы в нос поете, да, как бы. Ну, то есть там много чего. Нужно просто педагогу по вокалу походить, позаниматься, чтобы он вас освободил. Да, как бы, потому что сейчас вот это все очень зажато, вот это лицо, и зажат голос отсюда. Сейчас вы поете не своим естественным голосом, который у вас есть. Поэтому, конечно, нужно позаниматься просто. Тогда волнение будет меньше, на самом деле. Спасибо. Зөлфәт абый, сезнең фикерегезне тыңлыйк та. Каушау ярый, ул кирәк, ул ансыз булмый, әмма бу кадәр үк куркырга кирәк түгел. Сәхнәдә нәрсәгәдер ирешәм дисәң, ничектер җигәнләргә кирәк ул куркуны. А булды ул индирелдәме? Дирелдәме инде? Мин тынычландым. Тынычланды. Сен мен әйттем бит аңа. Мен барыбыз да шуны үттек дидем, ул сразу тынычланды. Хәсән Туфанның шигыре бик матур җыр, ул бик популяр җыр иде ул. Моны былай гына башкарга кирәк түгел. Моны ничектер эштән теге уйнап булса да эшкә нидер кичериш белән җырларга кирәк. Тавыш бирә башлыйбыз, Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирмим. Филүс? Мин мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Эльвина? Мин мөмкинлек бирмим. Рәхмәт. Данир? Мин мөмкинлек бирәм. Лина? 2-2. А я вам шанс не даю. Спасибо. Данил, яңа йолдыз проекты синең белән сау булаша, без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Әзір булмыйбыз күннең болытларына, шатлыкка да кайчак түзеп булмый. Җилләре дә бутап ала уйларымны, сүндерә күңелдәге утларымны. Кабызый күңелдәге сүнгән утларны, янсын дөрләп янсын безне яндырсын. Күнен кояш төнен ай яктырган кебек, мәңге сүнмәсен өметләрең. Рәхмәт, Лиан. Молодец, симе музыканы туктаттылар, ул туктамый. Ул һаман җырлавын дәвам итә. Без туктатабыз билгеле бер өлештә. Лиан, бу син үзең язган, үзең иҗат иткән җыр бу. Үземнеке. Син бары тик үзеңнең җырларыңны җырлыйсың. Әлегә. Алайса, Зөлфәт әфәндедән башлыйбыз фикер алышуны. Ничек сезгә җырның сүзләре? Мин җырны аңлап бетермәдем. Ул нидер теге, менә була бит.
Без үскәндә хәзер бардырмы? Шоколад конфет була, карамелька була, батончик була. Бар иде. Менә ниндидер батончик шикелле. Мин аңламый калдым. Ничектер миңа тәэсир итмәде җыр. Җырның сүзләрен аңламый калдыгыз. Ну, сүзләре аңлашыла, әмма ул шигырь түгел ул. Шигырь кирәк анда. Җырда бит анда барбы рифмы да булырга тиеш. Менә мин кабатлагыз әле менә кушымтаның сүзләрен. Җырламыйча гына, Җырламыйча. шигырь рәвешендә ишетәсебез килә. Кабызык күңелдәге сүнгән утларына, янсын, дөрләп янсын, безне яндырсын. Әй, онтыла, җырламасаң онтыла. Көнен кояш, төнен ай яктырткан кебек, мәңге сүнмәсен өметләрең. Бер нинди рифма юк. Юк. Ул җырда шуңа күрә җырдагым барып җитмидер бәлки. Аның ритмы бар бит инде. Мин тыңлап утырам, куясың монда рифма. Җыр поэзиясыз булырга тиеш түгел. Сез зинһар ачуланмагыз. Монда җырны язганда мин үзем шигырьдән башлыйм. Башта шигырь язам, шигырь. Башка кеше башкачадыр, әмма ничек кенә язсаң да барыбер аның поэзиясы булырга тиеш. Филүс? Минем дә шушы сүзләр. Әлбәттә. Җыр күрсәтеп бетерә алмады синең мөмкинчелекләреңне. Башкаруың синең интонация буенча яхшы. Лина? Знаете, я немножко не понимаю вас как... Ну, то есть любой артист — это как бы миф, это архетип, он к чему-то принадлежит. Для того, чтобы аудитория... Я все-таки здесь как продюсер, поэтому меня интересуют вот эти вещи. Поэтому меня сразу интересует ваша аудитория, которая вас будет слушать. Поэтому я немножко не поняла, честно. Выглядите вы как по-другому. По тексту песни, по характеру песни вы поете по-другому. Да, внутренняя ваша энергия тоже другая. То есть сейчас получается все разное. Я не вижу целикового баланса. Я не понимаю сейчас, для кого вы поете. То есть я хочу увидеть зрителей ваших, которые купят на ваш концерт билетики. И я не понимаю, как вас считать. Кто вы по характеру. Вот если поможете мне сейчас разобраться, вдруг как-то я для себя дойдет. Но пока сейчас вы такой продукт очень пестрый. У вас все не сбалансировано. Но поскольку поете свои песни, значит, у вас есть свой мир, свое представление и своя стратегия. Так какая у вас стратегия ваша? У меня нет такого, чтобы я на одну аудиторию работала. Я пишу разные песни, тәҗрибәм әзрәк, мин аны аңлыйм, но я хочу все-таки развиваться в разных планах, но опять-таки не теряя себя, свою. Смотрите, для того, чтобы развиваться в разных планах, сначала нужно найти свой. Вы находите свой план, а потом вы делаете какие-то коллаборации, эксперименты. Так вы очень долго будете идти, и вас никак не понять. И ваша аудитория будет вот такая маленькая. Вы не захватите огромную аудиторию. Поэтому я вам просто рекомендую просто сесть и подумать, кто я. Какой мой голос во Вселенной. Что я из себя представляю. И отсюда нанизывать все. Песни, стихи в этой песне, про что вы поете, что вы хотите донести миру. А сейчас это такой, знаете, какой-то немножко такой корявенько все. И не считывается целый образ. А хотелось бы услышать цельность. Спасибо. Эльвина, синең фикерең? Сүгіп ташладылар да. Хәзер сөйләргә кирәк. Беләсезме, нәрсә күрдем мин? Менә тырышу бар, менә шыгудан ук шундый килеп керүгә ук шундый мин теге булдырам дигән характер белән кирдегез сез. Кая басырга, хәзер үз эшемне эшлим. Менә ул күренеп тора инде. Җырлаганда да тырышасыз, биергә тырышасыз, матур булып кадрда күренергә тырышасыз. Менә бу тырышлык бик күп. Һәм мин аны күреп торам. Минем карыйсым килә менә шундый теге расслабленный дип әйтәбез инде, әйме? Менә тырышуыгызны түгел, ул һәрвакыт шундый дип, менә җиңел булырга тиеш ул. Менә мин шуны сиздем. Һәм мин сез теге тырышкач, миндә ничектер менә сезгә көч биреп торган шикелле булдым. Булып чыкса ярар иде, тавыш өзелмәсә ярар иде. Менә минем әни минем концертта утырганда гел шулай теге концерт буе тавыш өзелмәсә ярар иде дип утыра. Менә мин дә шулай кебек хис иттем үземне. Менә андый әйберне сиздермәскә иде. Данир, нәрсә диярсең Лиананың чыгышы хакында?
Мин әле уйланып калдым Лина ханымның киңәшләреннән соң. Дөресен әйткәндә, ул үзеңне табу бик җиңел әйбер түгел. Аны менә утырып, үзең генә уйланып, туктале, кимсең әле мин дип, кинәт кенә үзеңне ачмыйсың. Мин әле дә үземне аңламыйм. Ул тәҗрибә белән ул үзеннән үзе оешадыр инде шул. Тик җырга молодец, мин бик сокланам менә үзе җыр, мин гомердә җыр иҗат иткән кешем түгел. Итәлмим дә мин аны. Мин шаккатам, ничек һаман шул 7 нотадан яңа җыр китереп, шул бер 7 нота бит инде. Былай да әйләндерәләр, тегеләй дә әйләндерәләр. Тик җырга килгәндә бар ул минем репертуарда да проходящий җыр дип әйтәбез. Менә ул җыр бар ни юк ни. Җырың шундый булды менә. Ул җыр бар ни юк ни. Шуңа җыр истә кал, текстан башларга кирәк. Аннан соң кай вакыт бит әле зур роль уйный җырда аранжировка дигән әйбер. Бүтән әйбер туры килергә тиеш. Аранжировкада, җырда, үзең дә чыккач, мин инде теге син сәхнәдә теге син менә шундый ни бирергә тырыштың инде. Янәсе син теге хәзер сәхнә монда, син күздә ачкын, колактан пар, арттан төтен инде теге. Дөрес сөйләде, нәкъ шуны сиздем мин дә. Менә шушы әйберне җиткерергә тырышуың күренеп торды. Ләкин менә материал җитмәде. Рәхмәт жюри әгъзаларына инде А можно спросить, конечно. ради бога, вот поскольку вы как автор, можете нам Яна Йылдыз сделать какую-нибудь вокальную импровизацию? Вот именно на эти два слова, Яна Йылдыз. Просто интересно. Яңа йылдыз. Ай, как приятно, спасибо. Авторскийны сразу нетіп қояды. Хәзер урлыйлар. Хөрмәтле жюри әгъзалары, фикерләрегезне белдек. Әйдәгез тавыш бирергә күчик. Зөлфәт әфәнде башлыйбыз Мин сездән. мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмисез. Филүс, Мен мөмкинлек бирәм. бергә бер. Эльвина, Мин мөмкинлек бирмим. Данир, Мөмкинлек бирмим. 3 кеше юк дип җавап кайтарды. Лина. Я не даю вам шанс. Кызганычка каршы жюри әгъзаларының күбесе юк диде, шуңа күрә Лиана, Яңа Йылдыз проекты синең белән сау булаша. Син ай, мин синең нурың, син кояш, мин синең җылың. Гел шулай бергә булыйк, бәхет булып лары тулыйк. Тик, тик, тик янда гына булсын, тик, тик, тик безнең белән калсын, йөрәк түренә сыйган. Яратып соң кем туйган. Исәнмесез, Илназ, исәнмесез. Яңа Йылдыз проектында сәламлыйбыз сезне. Җырлап үттең, берилешен тыңладык. Инде хәзер жюриның фикеренә күчек, нәрсә уйлыйлар икән алар. Данир, Син туйлар алып барасыңдыр. Тырышабыз инде. Сизелә, кергәч үк менә готовый тамада килеп керде. Дип уйлап куйдым инде мин. Но тавышыңның тембры матур. Шуннан да әгәр дә инде монда бүтән яклап та карыйлар бит инде. Тавышыңа килгәндә эшләргә инде ул теге нет предела совершенства диләр бит инде. Шикләр юк. Бу минем туйым гына, бәлки ялгышамдыр. Хәрәкәтең барыбер теге менә, син шундый менә нежный, Айдар Галимовка бергә персонаж. Илназ бит исемдә, назлылык. Сизелә, һәм хәрәкәтең дә менә шундый теге менә бик бераз теге ирлелекне дә күрәсе килә инде менә. Филүс,
Синең исемеңдә наз бармы? Минем Филус. юк, минеке үсергә генә. Үсергә. Гомер буе үсергә. Филдус. Ничек сиңа Илназның чыгышы? Менә монда Данир әйтте инде, бераз менә шушы банкет уровене сизелә инде. Әлеге халаттан үсергә кирәк. Сәхнә тәҗрибәсе кирәк. Нәкъ тә менә сәхнә тәҗрибәсе. Ул банкет тәҗрибәсе түгел, сәхнә. Җырлау, үзеңне тоту. Менә шушы хыялыңа омтыл, ләкин аның өчен бик күп эш эшләргә кирәк, үз өстеңдә эшләргә кирәк һәммән. Эльвина, Миңа әллә ни кушылырга нәрсә калды микән? Дөрестән дә менә Филус дөрес әйтә ул. Әзрәк сәхнә культурасы җитми кебек, менә шушы банкет, ресторан, кешене җырлатып, теге кеше белән кеше янәшәсендә контакт табылу ул бар. Менә безгә караушылары, ул кешедән курыкмый, анысы бар. Әмма ләкин без бит менә сәхнәгә ниндидер бер сихри шундый әйбергә караган кебек артистларга карыйбыз. Кызык булырга тиеш, аны күзәтергә кызык булырга тиеш. Ул менә барысын да ачты да салды. Менә мин шундый гади икәнлеген, гади егет икәнен шунда ук сизеп алдым. Әзрәк менә карап торасы килә. Ул нинди тагын нәрсә эшләр икән дип. Менә шушы моментлар җитмәде миңа. Хочу сказать вот про что. Ну, для меня в большей степени шоумен. Там свадьба, не знаю, чем вы там занимаетесь. Мне здесь проще, потому что я ничего не знаю. А вот я сейчас смотрю на вас, на Гульназ и на вас. Прошу прощения, Гульназ, при всем уважении к тебе, ты знаешь, я тебя обожаю. У меня ощущение, что вы двое ведущих одного мероприятия. Честно, вот сейчас смотрю, вот вы так смотритесь, как ведущий, как партнер. Ну, то есть шоумен. Очень вам это подходит. Илназ, хәзер жюри әгъзаларының күбесе син алга таба үтәсең, мөмкинлек бирәбез дисәләр, димәк син алдагы этапка үтәсең. Юк икән, димәк син төшеп каласың һәм проект синең белән саубулаша. Барысы да гади, барысы да аңлаешлы схема. Зөлфәт әфәнде, башлыйбыз сездән. Мин мөмкинлек бирмим. Бирмисез. Филус, Мин мөмкинлек бирмим. Эльвина, Мин мөмкинлек бирмим. Данир. Мин аңарда үземне күрәм, мөмкинлек бирәм. Лена. Но я считаю, вам нужно заниматься серьезным другим делом, поэтому я вам шанс в этом проекте не даю. Илназ, 4 кеше сиңа юк диде, шуңа күрә син Хорошо. әзерләнерсең, алып барырсың, шулай бит. Һәм Данир әйтмеш, кем белә, бәлки ничәдер елдан син кабатта сәхнәгә әйләнеп кайтырсың. Саубулашабыз. Исән сау. Күзләремдә минем нурлар кипми, сыман нурсыз кала кебек. Җырларымда сүзләр, әй сөйкелем, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан. Синең хисең Зәңгәр томан. Филустан башлыйк әле. Филус бик югалып кына, хисләнеп кенә утыра. Уйланып кына. Чыннан да менә фикерләрен туплап утырам. Якташым. Якташ дип. Башкортстаннан. Юк, мин моны теге якла дип әйтүем түгел, факт буларак әйтәм. Инде бу бит инде конкурс, аны ничәтәсең? Бунда бөтенесе дөрес булырга тиеш миңа калса. Җырга килгәндә, җыр синең тавышыңа туры килә ул. Ләкин укуың булдымы синең? Юк, профессиональ укымадым. Менә занималась. Менә сиңа укырга кирәк дип саныйм мин. Сиңа укырга кирәк һәм менә бераз фразаларны да, динамиканы да карарга кирәк. Вокал буенча Эльвина, сиңа сорау, фальш ноталар булдымы?
Теге колакны итә торганнан ноталар ишетмәдем мин. Теге чагыштырып карасак, башка катнашучылар белән мин шулай ук Филус белән килешәм, әлбәттә. Безнең проектның вакыты теге бик аз диесем килә. Бу вакыт эчендә генә барлык вокал техникасын биреп булмый. Алайда. Шуңа күрә шуннан да Миләүшәгә укырга кирәк, тавыш өстендә эшләргә кирәк. Техника җитми. Данир. Исеме бик матур кызның. Шуннан башлыйк әлеме, Миләүшә. Миләүшә, менә ачылып бетү булма, ничек дип әйтим мин, тыныч кына матур теге фальш нотлар бик булмады, сүз юк. Ләкин синең менә үзеңнең язган сүзең, мин җыелдым, мин үземне күрсәтәләм, кыяфәтеңдә мин аны күрмәдем. Зөлфәт әфәнде. Бу кызда бик кыйммәтле бер нәрсә абайладым мин. Аңарда ичке кичериш бар җырны. Җыр туры килә. Минемчә, менә коллегалар әйткәнчә, укырга белем алырга кирәктер. Менә табигатьтән салынган менә җырны аңлау, җырны тою, ичке кичерише, менә шул бик кыйммәт нәрсә. Аңлап җырлыймы, җиткерә Моны ала. саклау кирәк. Менә Зөлфәт абый әйткән әйберне монсын сакларга кирәк. Калган техниканы укып эшләргә кирәк. Лина, хотим услышать ваше мнение. Вам понравилось свое исполнение? Немножко было не точно. Наверное, не то, что я хотела. А в чем неточность? Возможно, немножко перегорела за кулисами, готовилась. Но в целом я довольна. Ведь это песня о любви, правильно? Да. В эту минуту героиня, которая поет эту песню, она влюблена. Любовь вокруг нее кружится, правильно? Можно вам задать, может быть, нескромный вопрос? Вы влюблены? Да. А вы сможете прочитать сейчас стихотворением, кусочек хотя бы, песни и вставить, если это удобно вам, озвучив имя вашего возлюбленного? Да. Ну, то есть вы читаете строчки из песни и обращаетесь к нему. Каждая строчка начинается из имени вашего возлюбленного. Как его зовут? Радмир. Очень большой ему привет. Размир. Тогда еще раз. Вы читаете стихами это произведение и туда вставляете Радмир. Можно припев? Потому что в припеве очень четкие, очень классные слова, прямо обращения. Радмир. Синең хисең әле һаман зәңгәр туман. Радмир. Радмир. Синең Не-не, вы актрису, хисең. секунду, вы актрису даете. Такая актриса Большого драматического театра. А как бы вы с ним сейчас общались бы? Радмир. Он стоит перед вами, и вы ему это говорите. Спокойно. Вы сейчас такая великая актриса. А можно душевно, искренне, как бы вы сказали ему, Радмир, не случайно это правильное триггерное слово, чтобы к нему обратиться. Попробуйте. Радмир. Синең хисең әле һаман Ему говорите. зәңгәр туман. Радмир. Синең хисең әле һаман зәңгәр туман. Дальше Радмир. Радмир. Синең хисең әле һаман да зәңгәр туман. Спасибо. А теперь акапельно поем этот кусочек, но представляем Радмира. Прям вот как будто вы внутри говорите и поете. А мы должны это почувствовать. Синең хисең әле һаман Радмир. Радмир. Нет, это я говорю. Зәңгәр туман. Зәңгәр туман. Яңа йолдыз проекта Радмир Зәңгәр туман дигән исем. А сейчас есть удовлетворение в душе? Конечно, потому что вы сейчас обращаетесь конкретно, вы поете про конкретное, а мы сидим здесь, у нас у каждого свои семьи, свои любовь там, да, и так далее. Мы это начинаем чувствовать. Свои Радмиры. Да, свои Радмиры. Или свои девушки в вашем случае, да, как бы мурашки начинают бегать.
Вот в чем вопрос. Ваша задача наша, чтобы мы немножко втрепетно были. И вы сейчас другая, и у вас сила голоса другая. У вас объем появился. Мы слова начинаем все четко слышать. Подача икенче булды даже. Миләүшә, жюри әгъзаларының фикерләрен белдек. Алар сиңа киңәшләрен бирделәр, шанс биреп карадылар. Инде алдагы этапка үтәсеңме, юкмы? Хәзер ишеттербез. Зөлфәт әфәнде, Мин мөмкинлек бирәм. мөмкинлек бирәс. Рәхмәт. Филүс, Мин мөмкинлек бирмим. әлегә бергә бер. Эльвина, Мин мөмкинлек бирмим. ике кеше юк диде әлегә. Данир, Мөмкинлек бирмим. инде 3 кеше юк диде. Лина, Ну, я Ратмира не могу забыть. Я даю вам шанс. 3 кеше мөмкинлек бирмәде. 2 кеше мөмкинлек бирде Миләүшә. Рәхмәт, Миләүшә. Исәнмесез? Көтмәгәнегездә? Незваный гость хуже татарина диләр. Вот шуңа күрә мин килдем. Ну, без меня решили, да, Лин? Филюс вообще минем урынны алган. Ике арада тирән кар ята. Булган инде бу. Ну, мин с удовольствием бүгін де катнашыр едім. Я просто случайно ехал, вернее, по работе ехал, случайно попал, что бүгін шулдный бара. Яңа йылдыз безне. Без сиңа мөмкинлек бирәбез. Все. Значит, мин прошел сразу. Мы рады тебя видеть. А я как рад. Я вообще на самом деле очень обрадовался. Шухалык Саугандырган, мы на самом деле очень классно провели прошлый проект. Но сегодня, в этот раз еще лучше, я смотрю. Скажи, дай совет моим коллегам, что нужно. Чынлап карарга кирәк. Яшьләрне. Барысы да молодцы, барып тырышсыннар. Теге хәрәкәттә бәрәкәт. Ну, сездән инде мондай жюрилардан. Теге ничек әйтәләр, өмет бар. Синең барып чыкмага, син урынга мине куйдылар бит инде быел менә. Юк, анда Айдаров утырай. Монда мин утырай. Бу иске йылдыз проекты финалисты дип әйтә алабыз без. Әнвәр Нургалиев, калдырабызмы аны проектта? Җырлатабызмы аны проектта? Рәхмәт. Ул бит инде барлык ялгыз хатыннарның мәхәббәте ничек инде аны калдырмыйсың? Рәхмәт, Әнвәр. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Всем удачи. Kil yanıma canım, Gel yanıma canım, gel yanıma canım. gel yanıma canım, gel yanıma canım, gel yanıma canım. Gel yanıma canım, gel yanıma canım, gel yanıma canım. Күңелемдә Yüreğimde йөргән әйтер сүзләрем бар сиңа. sular hava kebek. Кояш нуры кебек, син кирәк миңа, син гел кирәк миңа. Күзләрем синең күзләреңдә. Йөрәгем синең йөрәгеңдә. Җәннәтнең рәхәте, син минем бәхетем. Сиңа булган хисем шушы җырымда. Күзләрем синең күзләреңдә. Татар эстрадасына туры китерерлек иттереп бер төстә киенгәннәр. Безнең җырлы гаиләләр гел шулай. Сары костюмга сары күлмәк тектерәләр. Без гаилә түгел. Мин беләм, но сез туры китереп дип әйтәм. Татар эстрадасына. Туры китергәннәр, но төрле заводтан икәне күренә. Мин башта шул кил җаным яныма гына дип булыр дип уйладым. Шулай бит әйме сүзләре. Айы, мен әйтәм, неужели бөтен сүзләр булмасмы икән инде дип. Мен әйтәм, бәлки текстлары бик яхшы булмыйча, Зөлфәт абыйдан уялып, мен әйтәм, шул кил җаным янымасын гына калдырдылар микән дип тә уйладым. Шул гына истә калды минем.
Кил, жаным, яныма. Зөлфәт абый, сезнең нәрсә истә калды? Бездә дуэтлар шул кадәр күп хәзер. Менә уңышлы дуэтлар бик сирәк була. Ул ничектер анда бик күп нәрсәләр ауралар, ике кешенең аурасы дәңгәл булырга тиеш. Монда ул ниндидер, монда дуэт мин аңлап бетерә алмыйм. Нишләптер дуэт күрмәдем мин. Әллә читтәнрәк тыңларга карарга кирәк иде микән? Рәхмәт, Эльвина. Менә миңа бу дуэт әле әзрәк менә без аны рус телендә әйтмәшә сырой дибез. Шилле пешле була инде. Булып тоелды. Шуннан да әле менә бер-берсенә ничектер тавышлар килешеп бетмәгән кебек тоелды миңа. Әле ничектер якынайып бетмәгәнсез шикелле бер-берегезгә. Менә теге хәрәкәттә дә, тавышта да әле әзрәк сезгә күбрәк чыгыш ясарга кирәктер дип уйлыйм мин. Күбрәк чыгыш ясарга, халык янына чыгырга, бер-берегезгә ышану юк шикелле дуэтта. Әйе, тәҗрибә тупларга кирәк, шуннан да. Күпме җырлыйсыз менә сез бергә? 2 ел. 2 ел. 2 ел, менә 2 ел көн сайын бергә җырласагыз, менә сез әйттегез бит әле без гаилә түгел, ул менә сәхнәдә гаилә булырга кирәк. Чөнки бу бит дуэт, бу теге менә сольный артист чыгамы, шулай әмма дә ләкин 2 кеше шул бер эшләргә тиеш. Сез әлегә аерыласыз. Кем кая барырга белми, ничек карарга белми шикелле. Миңа калса әзрәк иртәрәк әле. Данир нәрсәдер өстәргә тели? Сез гаилә түгел дип истереп әйтеп куйдыгыз. Димәк инде ир белән хатын түгел, абый белән сеңел түгел. Сез дуслар. Әйе. Ну, диләр алар бу сорауга да. Ну, Үзебез дә белмибез әле пока багай. Монда бәйләнеш сизелмәде, әйе. Менә ул дуэтларга килгәндә мин исемдә Габделфәт абый бик читрекле карый инде ул дуэтларга. Ну, Габделфәт абый, Данир, дуэтка бит мин аңа бик читрекле итеп карыйм име. Анда бит ниндидә якынлык булырга тиеш. Анда ниндидер менә бик дөрес аңлый күр менә сексуальность булырга тиеш. Бул теге ул инде кешең белән сикс булырга дигән сүз түгел. Но аның белән җырлаганда сәхнәдә хатыныңны да онытып торырга кирәк. Чыккач кына искә төшерәсең аннан. Ул бит түгел әле минем хатын дип. Мин шуңа күрә бәйләнешегезне генә күрмәдем. Җырыгызга караганда әйбәт. Рәхмәт. в заключение давайте послушаем мнение Лины. Я все время здесь как с продюсерской стороны выступаю. Насколько я, так сказать, разбираюсь и слушаю татарскую музыку, дуэтов здесь много. Вот именно таких парных дуэтов, да, где мужчина и женщина. В Москве и в Европе, конечно, вот такого состава уже нет. Либо девичий состав целиком, либо мальчиковый. То есть вот такая история парная, она уже не работает. Но я так понимаю, что здесь это хорошо, так сказать, уже идет к убыванию. Но, тем не менее, во всяком случае, все-таки все равно есть, вы уже пришли. Тогда здесь выступает вопрос стиля. У меня сейчас было ощущение, что я была в кинотеатре, смотрела фрагмент индийского кино. Потому что вы переборщили с игрой. Вы ушли в грань актерскую, то есть такое чувство, что я на съемочной площадке, и вы героиня фильма, а вы герой фильма. И вы неожиданно запели. Совершенно верно. А смысл-то вы на эстраде, вы немножко забыли про нас. Я так понимаю, 2 года отношений у вас нет таких первых всплесков друг к другу, но ощущение, что чуть-чуть переигрыш произошел. Вам нужно определиться по стилю. Вот стильная пара, она должна, так сказать, быть в работе и в песне, и в поведении, в инструментах актерских. А сейчас ощущение такое, что вы из мюзикла, вы из кинофильма индийского, но ни в коем случае вы не с точки зрения эстрады. Ну и, конечно, я думаю, что чуть-чуть, вот я лично, я слышала, что вы 2 года уже вместе, но у меня ощущение, что вы немножко подустали друг от друга. Потому что, когда вы смотрите друг на друга, вы уже все знаете, все трещинки, все понятно, не вдохновляет. Вам нужно все-таки учиться, когда вы поете песни друг другу, посвящая как бы вот эти любовные строчки, все-таки как будто в первый раз это. Вот ваша эта задача не запрограммироваться, а все время как в первый раз. Это сложная история, поэтому, наверное, больше к нам общайтесь.
Потому что вы только стали на точку, тут же схватили друг друга и пошли пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, как куколки. Подумайте об этом просто, потому что позиция сложная, она немножко такая старомодная уже, но тогда ее надо сделать вкусно. Jüri ағзалары исегезгә төшерәм. Илсур, Алсу дуэтларының исемнәре юк, әйме? Илсур һәм Алсу дип кенә йөртәләр үзләрен. Алар Яңа Йолдыз проектының чираттагы этабына үтәме, юкмы? Зөлфәт әфәнде, мөмкинлек бирәсезме? Мин мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмисез. Филүс, Мин мөмкинлек бирмим. Эльвина, Мин мөмкинлек бирмим. Данир, Мин мөмкинлек бирмим. Лина, Я шанс вам не даю. һәр жюри ағзасы үзенең тавышын бирде һәм берсе дә сезгә мөмкинлек бирмәде. Димәк, үсәргә, әле эшләргә, шулай бит һәм барлык киңәшләргә колак салырга. Рәхмәт Илсур, рәхмәт Алсу, саубуллашабыз. Рахмет. Сау булыгыз. Ох, душа мой, биледе кайыш бушамый. Ох, душа мой, биледе кайыш бушамый. Үртүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җиреләрем ошамый. Үртүк торып суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җиреләрем ошамый. Фәридә, рәхмәт. Фәридәнең чыгышы сезгә ничек булды? Менә миңа җитмәде әзрәк. Мин тагын әзрәк тыңлыйсы килгән иде. Яшь тавыш, яшь, әле бу яшьме инде ул диясе килә хәзер. Миңа шады, янып тора күзләре, үзен сәхнәдә иркен тота. Тагын нинди стилистикада җырлыйсың? Тагын башка төрле җырларың бармы? Башкача карыйсы килә сиңа. Менә миңа кызык булды. Менә миңа җитмәде, чыннан да Филүс әйткән кебек. Әзрәк менә аңлап бетермәдем. Әйдә син тагын бәлки башка телдә җырлыйсыңдыр. Син кайсы якныкы? Мин тагын салмаграк татар халык җырын башкарып китә алам. Бәлки русча да ярыйдыр. Әйдә русчасын. Русча. Не для тебя придет весна, не для тебя дон разольется, и сердце девичье забьется с восторгом чувств. Не для тебя, не для тебя цветут сады, в долине роща расцветает, там соловей весну встречает, он будет петь не для тебя. Булды, рәхмәт. Молодец. Лина, что скажете? Ну, знаете, вы с самого начала как встали на точку, я сразу вспомнила Пелагею. Вы прям вот молодая Пелагея, прошу прощения, просто, может быть, сравнения вам как-то нет, но это хорошее сравнение, потому что у вас хорошая культура вокальная, у вас хорошая драматургия вокальная, вы понимаете, про что вы поете, вы ищете смысл и соединяете с нотами, это тоже редко. Смотритесь очень легко, обаятельно, мне безумно нравится, вы такая, вы интересная, как артистка. Мне понравилось. Спасибо большое. Данир. Ике яктан да күрсәтте үзен. Беренчесендә шундый менә бу җырыбыз ошамаса сезгә ни җырлыйм тагын дигән кебек. Мин инде миңа ансы да җитә калды. Аннары соң Аның белән бәреп куйды, әйме? Былай телисезме? Пожалуйста. Күрәсезме, өстәмә рәвештә җырлату конкурсантларны аларга плюска бара һәм алар үзләрен әле икенче яктан да ачып күрсәтә ала. Зөлфәт абый,
Миңа ошады. Беренче башкарган җыры да, икенчесе дә, беренчесендә аның теге ихласлыгы күңел түреннән җырлады. Икенчесендә менә владение голосым күренде тагын. Өстәвенә һәм ул шуннан да теге ичке культура белән җырлый, башкара җырларны. Миңа бик ошады. Бик зур рәхмәт сезгә. Фәридә, сиңа жюри хәзер алга таба үтәргә мөмкинлек бирсә, һәм күбесе әйе, ул алга таба үтә дисә, син үтәчәксең. Проектта, Яңа Йолдыз проектында каласың киләме? Әйе. Бикме? Бикме? Бик. Карыйбыз жюри әгъзаларына. Зөлфәт абый. Үтә мөмкинлек бирәм. Филүс. Рәхмәт. Мөмкинлек бирәм әлбәттә. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Данир. Бирәм. Нәрсәдер бирә. Это сейчас сказал из какого мультика? Лина. Бирәмме. Но я в восторге, поэтому я даю шанс. Спасибо, рәхмәт, бик зур сезгә. Бик зур рәхмәт. Күрәсезме, Фәридә бик проектта калырга теләде һәм калды. Часто мой безотказной страсти, здрасте, меняет краски счастья раз в день. С тобой в опасность, без тебя в день. Этой прекрасной песни место здесь, между моим и твоим сердцем, между баррикадой и пресней. Вместе, это ли несчастье? Душа летела на ту же миг, но не апрелем простужен был твоим смертельным оружием. Видимо, сам я себя убил. Душа летела на ту же миг, но не апрелем простужен был твоим смертельным оружием. Видимо, сам я себя убил. Так безотказно страсти, прости, холодный дождь откуда-то возник. Сәлем, Рөстәм. Сәмсез? Исәнмесең, татарча сөйләшәсең? Әлбәттә. Татарча аңлыйсың? Әлбәттә. Нишләп син русча җырлап килдең? Хәзер менә җырлап бирәм. Юк, син рус җыры белән килдең. Татарча да беләм, русча да беләм, инглизчә да беләм. Ни өчен рус җырын сайладың кастингка килгәндә? Әзрәк разнообразие бирәсең бу шоуга. Мин беләм ник рус җыры белән чыккан. Әйдәгез, Зөлфәт абый. Уларны бик яхшы башкарды. Миңа бик ошады. Менә мондый башкару, менә бу жанр миңа бик яратам мин. Мин рэпны тыңлыйм үзем. Неужели? Боже мой, наконец-то. А почему это вас удивило? Наш великий любит рэп. Не, Наш великий любит рэп. Ура! Я рэп люблю, потому что я, как сказать, бывших не бывает, я рок-музыкант сам. Я помню. Да. Но это разное. Да, нет, Чуть-чуть. это не разное. Рэп это тоже одно из ответвлений. Это... Рок и рэп, по-моему, не дружат обычно. Нет, Безусловно, ну да, как? вся эта Это музыка. протестная музыка в любом случае. Протестная, да, соглашусь. Да. Татарчага салып буламысың менә мондый форматны? Менә мондый форматны беләсезме? Аны Әлләмәсәк яңгырыячакмы? махсус рәвештә аны үзгәртергә кирәк түгел, тырышырга кирәк түгел. Махсус рәвештә булмый. Ул үзеннән үзе табигый рәвештә чыгарга мөмкин. Менә әйтә шундый юнәлештә бер татарча бер нәрсә башкалас. Менә хәзер башкарның син бик рәхәтләнеп тыңлап. Рәхмәт, хәзер булдырабыз. Гөлнәрем, күзләрем, тюльпаннар янасыз таң нурында, йокы бирмей уларым син һаман минем күз алдымда. Нигә дидең яратмыйм, әйсе минем гөлнәрем, шарма инде кабат беренче мәхәббәт. Гөлнәрем, күзләрем, тюльпаннар янасыз таң нурында, йокы бирмей уларым син һаман минем күз алдымда.
Nega deding yaratmayım esiminim gönlerim Şairtma indi qabat birinchi makabat Güllerim gözlerim Tülpanlar yanasız tang nurunda Yıkı bir meyularım Sinxama menim ko'z oldimda Nega deding yaratmayım esiminim gönlerim Şairtma indi qabat birinchi makabat Мәңгелеккә сөйгәнем таң җилләр тыңгына Исә миңа салкынча әле чыктым юлга Кара төн уйларыма аңламый уйламыйча Синсез бу гомер юлында Сен бит минем күз нурым башканы сөя алмыйм Су буенда тау ягында сандугачта калмый Очратырсың син анда үткән мәктәп елларын Кардалны су буенда ялгыз гармун моңнарын Гөнерем күзләрем Сülpanlar yanasыз таң нурында Йокы бирмей уларым Синхама минем күз алдымда Нигә дидең яратмыйм Әйсе минем гөлнәрем Шаяртма инде каба Беренче мәхәббәт Gönlerim gözlerim Tülpanlar yanasız taң nurunda Yıkı birmey ularım Sinxama menim ko'z oldimda Nega deding yaratmayım Essi menim gönlerim Şairtma indi qaba Birinchi мәхәббәт Спасибо. Рәсәм, синең беренче генә тапкыр камерага эшләүең түгел. Мин күреп торам, сез игътибар иттегезме? Ул камера белән бик яхшы эшли. Камера белән элемтәсе бар. Зөлфәт абыйга бирик әле беренче сорауны. Татарча вариант, татарча рэп. Русча вариант яхшырак әлбәттә. Анда табигыйрәк. Монда ничектер безгә махсус килеп утырган. Тартып китергән шикелле. Чөнки менә текстлар сүзләр белән нирәк проблема тәгә. Нигә дидең яратмыйм? Нигә яратмыйм дидең? Әйтелә. Нигә дидең яратмыйм? Бу бер истә калганы гына әле. Әмма бу бик талантлы егет бит бу. Игътибар итсәң, ул менә туйып җырлый. Туйып җырлый, ул яратып җырлый, аңлап җырлый. Анда татарчасында менә текст камил булмаса да, ул барыбер аны ихластан сөйли ул аны. Ул сизелә. Ул бик зур нәрсә, ул ихласлык иҗатта. Филүс? Мин инде рэпта бик аңлап бетермим, мин аны дөрес әйтәм, мин аны җырлый да алмыйм, мин аны әйтә дә алмыйм. Рэпны җырлыйлармы, аны әйтәләрме? Сөйлиләр. Филүс сиңа кушымтасында кушылырга мөмкин. Шуңа күрә мин нәрсәсен әйтәсем килә. Мин интонация чиста. Җырга мөнәсәбәтең нәрсә эшлисең, син аны кыяфәтең белән дә, үзеңнең хәрәкәтең белән дә, халәтең белән дә син аны аңлап эшлисең. Менә монсы мин күрәм. Шуңа күрә алга. Бит рэп агымны как течение миндәгендәге бик якын түгел. Әмма һәрбер жанрда опера булсын, джаз булсын, анда ниндидер талантлы башкаручылар була. Менә рэпта да шундый шедеврлар бар. Менә рәхәтләнеп тыңлый торган. Шуңа күрә монда син Дамир анда әллә нидә кукраеп утырман да. Балар аңламый, без аңлыйбыз, тегеләр аңламый, без балар артта калган дип утырман да. Ике кашараңа бер генә бирмен. Менә Аңладыңмы, Данир? Зөлфәт абыйның бүтән рухын уяттың бит син. Әле моңа кадәр булай кыйланмый иде. Температурасы күтәрелмәгәнме? Тотып карагыз әле башын. Алина ханым кайбер катнашучыларга әйтә, читается, все выложила дип, бүтән әйберне бирде. Мин башта шушы җигет русча җырлагач, мәйтәм бу урыс баласы буталып кергән ахырмында дип уйладым. Чөнки русчаң ул зур сәләт. Русчада акцентсыз сөйләшергә һәм татарчасы да чиста. Татарчаңда бар. Гел әллә ни безнең дәрәҗәдә түгел ул. Но бар, яхшы бар. Теге барыбер кеше ике телдә дә камил сөйләшә алмый дип уйлыйм мин. Барыбер аның кайсыдыр яхшырак бара. Иҗади кешең инде шәшеңнең быяганнан күренеп тора. Иҗат кешесе булды. Һәм ошады подача. Мин менә бу Гөлнар исемле Гөлнур. Бу җырым әбигә багышлап, бабайларның исе хатларын алып, әбигә багышлап үзем җыр яздырдым шуның өчен. Шуңа менә шул проектка килеп, кем микән шушы хатын дип күрәс килә башлады. Менә шулай иттереп сөйли алдың син. Гөлнур. Ае.
подача дип әйтик инде, яхшы. Һәм инде беренче генә башкаруың түгел, кайларда чыгыш ясыйсың, сәхнәдә чыгыш ясый торган җегет икәнеңне мин аңладым. Чөнки йөришең гадәттә бер ноктада гына торалар, конкурсантлар кемнәр беренчегә. Син инде монда теге менә мин килдем, каршы алыгыз дигән кебек җырладың. Эльвина. Без аңладык инде син үзеңне күрсәтергә килгәнне һәм хәйләкәр икәнлегеңне дә аңладык. Юкка гына рус җырыннан башламагансыңдыр чыгышыңны. Чөнки син инде алдан теге күзәткәнсең инде без татарча җырыңда сырыячакбыз икәнлегеңне. Стратег бу, стратег. Аннан соң тышкы кыяфәткә килсәк, шулай ук бик шибәр егет. Сәхнә ул матурлыкны ярата, яшьлекне ярата. Миңа калса, синең барлык шансларың да бар. Менә карарбыз, нинди булыр нәтиҗә. Лина. Ну, я этот жанр обожаю. Как бы это. Я всегда его поддерживаю. И с «Фабрики звезд», и вообще. Я люблю эту историю такую. Мне вообще нравится все, что двигает, все, что, так сказать, как-то живое. Я понимаю, что вас тут все хвалят. Попробую чуть-чуть немножко проанализировать, да, чуть-чуть прям коротко. Смотрите, конечно, на русском вы лучше это все делаете, потому что в русском видны ваши нюансы, видна ваша работа. И я думаю, что песня более впета, наверное, была, чем на татарском. В татарском надо просто не потерять то, что вы в русском имеете. Знаете, когда поют артисты на английском языке, они такие все фирменные. Почему я все время прошу петь на русском? Да, как бы, ну, потому что он суровый, немножко жесткий язык, а на английском все прекрасно поют. Поэтому вам нужно не потерять, а транспонировать, да, как бы перенести вот эти нюансы вкусности именно на татарский язык. Он немножко другой по звучанию. Это первое. Второе, обратите внимание на аранжировки. Они у вас блеклые. В них чуть-чуть не хватает каких-то маленьких зацепок, интересных, да, которые какие-то вкусности, каких-то музыкальных хуков, которые нас цепляют. Вот если вы сделаете еще пофермее это, то это будет совсем супер. Тогда будет вообще интересно. Потому что ведь всегда в этих произведениях есть запев и есть припев. Вот припев должен прям, ну я не знаю, закачивать мозг. А он у вас все-таки не делегируется, он не выделяется. Его нужно сделать так, чтобы он стал просто рингтоном в голове. А ваши, так сказать, припевы, вот припевные части, они такие не цепляют. И не цепляет с точки зрения еще аранжировки. Вот если вы на это обратите внимание, мне кажется, что это может быть очень-очень даже неплохо. Вы согласны? Согласны с чем я сказал, да? Хорошо. Рөстәм, алга таба үтәсеңме, юкмы? Хәзер жюри тавыш бирәчәк һәм инде нәтиҗәсен беләчәкбез. Алар әйткән фикерләрдән чыгып, үтерсең кебек тоела, ләкин ситуация үзгәреп тә куярга мөмкин. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, игътибар жюри әгъзаларына аларның тавышларын көтәбез. Зөлфәт абый. Мин мөмкинлек бирәм алга. Филүс. Мөмкинлек бирәм. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Данир. Бирәм. Бик зур рәхмәт. Лина. Ну, как бы хочется сказать нет, но люблю этот жанр. И я очень в тебя верю, что ты украсишь наш проект. Поэтому я даю тебе шанс. Спасибо. Беравыздан. Барысы бергә, 5 кеше сиңа әйе диде. Мөмкинлек бирде. Шуңа күрә, Рөстәм, рәхимет яңа йолдызга. Бик зур рәхмәт. Кайткан кышларым кабат китмәгез, ерак илләрдә иркен димәгез, туган ил ямле, сулары тәмле, сызылып аткан таңнары ямле. Рәхмәт.
Альбина исәнмесез? Рәхмәт сезгә. Альбина вокал буенча укытучы. Шуңа күрә сезнең өчен хәзер балалар җанатамы? Менә бу камерага карап балаларга сәлам юллый аласыз. Сәлам балалар. Ул безнең Әлмәттән. Альбина Әлмәттән вокал буенча укытучы. Зөлфәт абый сездән башларбыз. Вокал буенча укытучыга Зөлфәт нәрсә әйтә алсын инде? Ул миңа әйтергә мөмкин. Астагфирулла, нәрсә сез? Монда ничек дип әйтим? Җыр бу конкурста бу җыр белән сез бит вокал буенча укытучы булгач, ниндидер диапазонлы анда, ниндидер кульминациялы берәр җыр белән чыгарга тиеш идегез кебек. Чөнки бу җырны бит инде вокал буенча укытмаучы дагы җырлый ала була әйттереп. Хорошо. Рәхмәт. Филис? Мин бәхәсләшәлем. Зөлфәт абый бу җыр җиңел генә түгел, аны башкарырга. Әле бит әле ул бер генә куплет җырлады. Әле аның тагыннан да ниләре кульминацияләр аның бар. Онсын бүген формат шундый булгач, инде аны барысын да туктатабыз сезне генә түгел. Друзья мои, ничего не мешает песню начать с конца. Важный вопрос, минута 30. Вот в чем вопрос. Тогда, пожалуйста, начиная с кульминации, сразу показывай все. Ничего не мешает. Формат такой у нас, минута 30 и все. Этот момент я упустил, к сожалению. Конечно, почему бы начали прям с конца и ближе туда и пошла. Сезнең вариантта анда бармы кульминационный вакытлар или бүтән куплетларда шулай бер тигез барамы? Нет, конечно, развитие идет, да. Бармы развитие? Ну, драматическое развитие. Аңлашылды. Ну, коллега буларак мен сезгә бернди начар тискәре сүз әйтә алмыйм. Шуңа күрә менә коллегалар. Уңайны да әйтә алмыйсың. Эльвина? Менә дөресен генә әйткәндә, мин сәхнәдә нәкъ менә шул вокал укытучысын күрдем. Басып, дыханияларын алып, һәрбер ноталарын сузып бетерергә кирәк, беләсең, менә миңа менә сәхнә җырчысының энергетикасы җитмәде. Мин аны күрмәдем. Барысы да дөрес кенә, шушы рамка, теге рамочны дип әйтәбез без аны. Менә мин шулайрак тойдым. Танир? Эльвинның сүзләренә кушылам дип әйтәсем килә. Чөнки теге минем монда хакым юк, аны хәзер бу бит инде Филүстең юнәлеше. Классический, мәҗүл дөрес итеп җырлау. Укытучылык. Укытучылык, все, менә шушылай булырга тиеш, менә шулай с красной строки вот так и положено дип җырлау булды. Менә дигән әйбер булмады менә. Ни шолкнул дип әйтим инде минем. Вот поэтому я и пришла на кастинг, чтобы убить вот эти рамки, чтобы их сломать наконец. Лина? Деликатный вопрос я задам. У вас не было там операции на лице или что-то? На лице? Да. Нет, не было. Да. Тогда просто как телевизионный режиссер, ну, поскольку я еще как продюсер и телевизионный режиссер, вы все время работаете вот этой стороной. С вашей стороны, это вот та сторона, это левая. У вас все время приподнята бровь на левой стороне. Вот правая сторона на вас вообще не работает. Почему я спрашиваю? Если есть какие-то вещи, допустим, как у Дмитрия Нагиева, да, как бы мы в свое время сделали так, что у него одна сторона, там были определенные моменты, поэтому придуманы были очки и придумана такая определенная мимика, которая работает на эту сторону и на эту сторону. В вашем случае, если нет никаких моментов, вы все время апеллируете, у вас бровь все время, посмотрите, пожалуйста, потом это выступление, у вас все время эта бровь приподнята, а эта сторона абсолютно отсутствует. Это говорит о том, что либо у вас там зажим на этой стороне, либо вы просто работаете в полсилы. Должна работать равноценная энергия с двух сторон. У вас сейчас вот есть асимметрия, что в принципе не очень хорошо в кадре. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирәм. Филүс? Мин мөмкинлек бирмим. Эльвина? Мин мөмкинлек бирмим. Данир? Мөмкинлек бирмим. Лина? Я даю вам шанс. Займитесь ладом, Спасибо чем сейчас большое. сказала. Ләкин Альбина 3 кеше юк диде, шуңа күрә яңа йылдыз проекты сезнең белән кызганычка каршы сау булаша. Булды
бүгін шығасы егет қызлар шығып бітті. Кастингның 4-ші күні тамам. Алда әлі бізді тағын бір күн күті. Есігізге түшірем. Әлігі проект грандиоз жеңу біле тамамланашақ. Жеңушіге Барс Медиа компаниялар түркімі жыр яздырып, яңа клип түшіреші. Әлі алайғына да түгіл, жеңуші Халықара Татар жыры эстрада фестивалінде шығыш ясау мүмкінлігіне ие болашақ. Ләкин бұлар барысы да алда. Әліге вақытына ашықтырмайық, бүгінгі тапшыруға нұқта қойып. Сіз TMTV телеканалында барушы музыкаль реалити шоу «Яңа Йылдыз» проектін қарадығыз. Менің есімім Гүлнар Сәфәрова, мен сіздің білән бүгінге сау болашақ. Яңа